Ассаламу алейкум, мухтарам милләттәшләр, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без һәр даим Татарстанда һәм республикабыздан читтә яшәүче милләттәшләребез тормышындагы вакыйгаларны сезнең игътибарыгызга җиткереп барабыз. Студияда мин Инсаф Абдулла эшләрем бу атнада, бүгенге программада. Болгарияга сәяхәтебез дәвам итә. Болгарлар безнең милләтебез белән кызыксыналар, чөнки безнең тарихыбыз уртак. Алар безгә кунакка теләр, килергә телиләр. Нижгар татарларының эшчәнлеге һәм тарихы. Кая барасың, һәрвакта татарлар эшләгәннәр, татарлар эшләгәннәр, бирләр дуслашып яшәгәннәр. Менә шушы безнең иң матур бүлекләребезнең берсе. Казан милли мәдәни үзәгендә мәңгелеккә юл күргәзмәсе эшли. Бүгенге күргәзмәне карап инде һәрбер сүрәтләрдә искитмәләр, менә бер ничә секунд карау белән шушы гасырга кирип китәсең. Мәскәүдә Рамазан аендагы очрашулар дәвам итә. Бу айларыбыз изге мөбарәкле булган Рамазан айларыбыз белән тәбриклим сезне, Аллаһ субханаһу ва тааля сезләргә, балаларыгызга, туганнарыгызга, гаиләләрегезгә саулык, сәламәтлек, тынычлык, иминлек, бәхет бирсен. Милли тәрбия балалар бакчасыннан башлана. Без үзебезнең татар төркемендә балаларны йолалар белән, татар халкының гореф-гадәтләре белән таныштырабыз. Алар белән шигырьләр, җырлар өйрәнәбез. Иң беренче Болгария иленә сәяхәт кылып кайтыйк. Европадагы иң борынгы мәчетләрнең берсе София шәһәрендә урнашкан. Аның тарихы 1566 елдан башлана һәм бик үзенчәлекле. Бүген ул Софияда эшли торган бердән-бер Аллаһ йорты. Бу хакта һәм әлбәттә әлеге гүзәл калада гомер итүче милләттәшләребез белән Ләйсәнә Садретдинова очраштырыр. Сәяхәтләребез дәвам итә, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Кашандыр 22 мәчет булган дип җиткерде мондагы гомер итүче милләттәшләребез. Бүген шуның 3-се генә калган. Икесе музей ролен үти икән. Бани-Баши бердән-бер мөселманнарга хезмәт итүче Аллаһ йорты. Аның атамасы урнашкан урыннан алынган. Мәчет кайнар су чыганаклары өстендә утыра икән. Күп вакыт аның диварлары буйлап пар, ягъни кайнар бу күтәрелә. София шәһәре бөек тарихны саклый. Менә әлеге ташлар 1-4 гасырларда римлылар яшәгән вакыттан калган. Милләттәшләребез әйтүенчә, Болгарияда татар эзләре ярылып ятмый. Алар архив документларда, бәлки халык җырларында, бәйетләрдә генә калган. Зур үзгәрешләр кичерелгән. Ә бит тарихтан беләбез, иң беренче татарлар Болгария җирләренә 8-нче гасыр ахырларында Ногай хан гаскәре белән килгән. Аннары Кырым ханлыгы яулап алынганнан соң, Кырым татарларының иң зур төркеме 1806-1812 елларда күчеп килә. Бөек Ватан сугышы чорында да Кырымнан Унай буйларында бик күп болгар һәм татар гаиләләре сыйыну урыны тапкан. Бүген инде монда гомер итүче милләттәшләребез белем артыннан яки хезмәт өчен килгән. Европейский союз Erasmus Plus программасында катнашып, аны оттым да инде, шуңа күрә монда Болгарияга килдем. Монда магистратурада Дмитрий Ценов исемендәге экономический академиясында укыйм, Свиштов шәһәрендә. Болгарлар безнең милләтебез белән кызыксыналар, чөнки безнең тарихыбыз уртак. Алар безгә кунакка теләр, килергә телиләр. Софияда татарларны берләштерүче оешма да эшли. Безнең организацияны Болгарияда беләләр, яраталар. 14 елда регистрируйте тек в организации Волжский Болгарий. Эта организация объединяет у нас татар-башкир, которые проживают на территории Болгарии. Савантуйдан кола, бизнинг зур проектлар, Навруз и вечер татарской кулинарии. Вечер татарской кулинарии мы провели уже в 5 городах, не только в Софии. На него приходят также представители администрации, общественные, спортивные, культурные деятели и также местные жители. Біздің ұйышмада, Волжский Болгарий ұйышмасында бик көп яшьләр мені бик жылы қабыл иттіләр, бик жылы қаршы алдылар. Әйе, яшьләр тартыла әлеге ұйышмаға. Түрлі шараларда қатнашалар, милләтебізіне таныталар. Күптән түгел Венгрияның баш қаласы Будапештта 1-нче тапқыр узған Европа татар қызы бәйгесіндә Болгариядан Мөхәммәдова Әдиләнең қатнашуы да шул хакта сөйлей.
Вот что мне понравилось, и это вот ее участие, хоть она не знает, она начала учить татарский язык. Она отвечала на татарском языке, песни выучила. И вот такой формат, он побуждает, возрождает вот татарский язык. Появились желающие учить татарский язык и говорят, давайте какой-то преподаватель, давайте песни будем учить, давайте язык будем учить. Болгарияда яшәүче татарлар Татарстан Республикасы белән тыгыз элемтәдә. Менә әлеге Алабуга шәһәреннән килгән күргәзмәдә шул хакта сөйли. Кыскасы, бу көннәрдә София каласында безнең республика белән таныштыру барды. Выставка из Елабуги чудесным образом совпала с презентацией города Казани и департамента продовольствия города Казани. Казан белән кызыксыналар, Казанга барарга теләләр. Дөрес теләк кенә кирәк, күп нәрсә безнең үзебездән тора шул. Ләйсәнә Садыретдинова, Ленара Кутеева, София шәһәре, Болгария. Илебездә халык санын исәпкә алу нәтиҗәләре буенча Түбән Новгород өлкәсендә 50 меңнән артык милләттәшебез яши. Тарихи мәгълүматларгә күз салсак, алар бирдә ерак гасырлардан бирле үз язмышларын илебез язмышы белән бәйләп гомер итәләр. Нижгар ягы татар сәнгатенә һәм мәгърифәтенә бик күп танылган шәхесләр биргән төбәкләрнең берсе. Шушы көннәрдә генә Россия төбәкләрендәге милли хәрәкәт активистлары бирдә булып Түбән Новгород өлкәсендәге татар эзләре буйлап уздылар. Идел ярында түгәләрәге Иделнең Ака елгасы белән кушылган гаҗәеп тә матур урында урнашкан Түбән Новгород төбәгендә татарлар шәһәргә нигез салынган чорлардан бирле гомер итәләр. Бүген көндә байтагы авылларда яши. Түбән Новгород өлкәсендә 34 татар авылы, 8 районда яши. Ләкин ни кызганыч, бүген халык саны кими, күпчелеге шәһәргә күчеп киткәнлектән авыллар саны елдан-ел азая. Кайбер менә районнарда, менә минем үз районымда, Спас районында безнең 4 авыл бар анда. 4 авылда балалар саны татар мәктәбендә 1200-дан артык бала укыйды. Минем Бызлау авылында укыйды 600 бала урта мәктәптә. 8 еллык мәктәп Тукай авылында бар 250 бала. Иш авылда укыйды 50 бала башлангыч классларда. Вот санагыз 2000-дән артык бала укыган 4 татар авылында. Быелгы сылны 4 татар авылында да мәктәптә 3 татар авылында ябылды. Түбән Новгородтан шактый еракта урнашкан өлкәнең иң зур татар авылы 1200 йортлы Сафаҗәйдә 2300 милләттәшебез гомер кичерә. Сафаҗәй гаҗәеп тә төзек һәм матур авыл. Аның һәр урамында диярлек менә шундый мул сулы күлләр җәйрәп ята. Әйтүләренә караганда кайберләрендә балыклар да бар. Узган гасырның 90-нчы елларында колхозлар таралып, халыкка эш калмаган бер чорда шушы авылда туып үскән, авылның киләчәге өчен борчылып яшәүче Шамил Нуриманов туганнары белән киңәшә дә җирләрне арендага алып, күмәк хуҗалык оештырып җибәрә. Узган чорлар истәлеге итеп, ул рәсми документларда колхоз атамасын һәм элеккеге хуҗалык исемендә калдыра. Колхоз это штаб села. Электә шул иде. Әле дә шул бетен нужа авылныкы. Күбесе ята барда колхоз өстенә. Любой булсын коммерсант, это временное явление. Актасы булса ул бере, булмаса бирми ул. Колхоз шулай тартаса инде бара. Чынлап та бай тарихлы авылны бетерәсе килми. Бала аныклар алдында оят булыр ди колхоз рәисе. Ә Сафаҗәйнең тарихы дөрестән дә бик бай. Ул ерак гасырларга барып таша. Рәсми документлар буенча 1925 елда авылда 6000-дән артык кеше яшәгән. Сафаҗәйдәге һәр мәчетнең дә үз тарихы һәм үз язмышы бар. 18-нче гасырда авылның беренче мәчете төзелгән булса, 1815 елда аларның саны 8-гә җитә. Шунсы кызганыч, совет власти елларында аларның берсендә саклап алмалар. Мәчетләрдәге муллалык иткән кешеләрнең дә язмышлары аянычлы. Безнең Горки өлкәсендә әйтергә була бер мәчеттә сакланмаган. Безнең авылда 8 мәчеттән 7-сенең манарасын төшерәләр, берсенекен калдыралар. Ну, безнең әлеге карт кешеләребез инде куркаларында укырга, чөнки ул шул манаралы мәчетнең мулласын алып китәләр. И безнең авылдан эч мулланы
ата бүтерәләр. Түбән Новгород төбәге татар сәнгатенә һәм мәгърифәтенә бик күп танылган шәхесләрен биргән. Шуларның берсе танылган мәгърифәтче һәм ислам дине белгече Хусәйин Фәйзханов. Бүген өлкә үзәгендә аның исемен йөртүче Ислам институты да эшләп килә. Бире 100-дән артык бала укый, кечкенә балалар, һәм дә 150-дән артык инде улы кешеләр укый. Бу хәзрәтләр, имамнар, чөнки бездә 60 мәхәллә бар. Ничәме 40-тан авыл татар авыллары бар. Шушук бинада 2000-нче елда Мәдинә нәшрияты да ачыла. Шул вакыт эчендә биредә 100-гә якын татар тарихы һәм ислам дине турында китаплар да басылып чыга. Китаплар безнең тарала бөтен Россия күләмендә, мәчетләргә, төрле-төрле организацияларга, автономияларга һәм дә бу китаплар безнең дин турында гына түгел, татар культурасы турында, мәдәнияте турында, яни төрле энциклопедиялар бар. Түбән Новгородта татар телендә Туган як газетасы нәшер ителә. 2014 елдан бирле төбәкнең татар милли мәдәни автономиясе Нижгар татарлары дигән журналда чыгара башлаган. Безнең бит ул халык журналы, безнең профессионал бер генә журналистыбыз да юк. Шуңа күрә инде кайсыбер материалларны халыктан алабыз, конкурслар буенча килгән материаллардан иң яхшыларын сайлап алабыз да шуларны куябыз журналга, төрле рубрикаларга бүлеп. Соңгы вакытта яңа рубрика ачтык, башка регионнардагы региональ автономиялар эшчәнлеген яктырта башладык. Соңгысы Ульяновск өлкәсе турында, хәзерге вакытта Пенза белән Мәскәү өлкәсе безгә әзерлиләр материаллар. Түбән Новгород Идел буендагы Кремле булган күп милләтле шәһәрләрнең берсе. Аның һәр йорты, урамнары гына түгел, тыкрыклары, хәтта баскычлары да тарихи вакыйга белән бәйләнгән. Нинди генә матур эшләр халыклар, без татар халкы, менә сәүдәгәр булганнар, шәһәрне матурлаганнар. Кая барасың, һәр вакытта татарлар эшләгәннәр, татарлар эшләгәннәр, бездәр дуслашып яшәгәннәр. Менә шушы безнең иң матур гаятләребезнең берсе. Тарихы булгач үзеңә кызык, чөнки күрәсең, менә безнең илдә халык ничек үскән, ничек шәһәрләр төгәннәр. Әлбәттә, Нижгар татарларының күп кырлы эшчәнлеге борынгы шәһәр тарихы белән кыска гына вакыт эчендә таныштырып булмый. Алар белән саубуллашканда без кызга кабат очрашырга сүз куешып аерылыштык. Димәк, алда безне яңа очрашулар, яңа сәяхәтләр көтә әле. Түбән Новгород өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез халкыбыз тормышына багышланган татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Мәскәүдә Рамазан айындагы очрашулар дәвам итә. Бу айларыбыз изге мөбарәкле булган Рамазан айларыбыз белән тәбриклим сезне Алла субхана ва тааля сезләргә, балаларыгызга, туганнарыгызга, гаиләләрегезгә саулык, сәламәтлек, тынычлык, иминлек, бәхет бирсен. Милли тәрбия балалар бакчасыннан башлана. Без үзебезнең татар төркемендә балаларны йолалар белән, татар халкының гореф-гадәтләре белән таныштырабыз. Алар белән шигырьләр, җырлар өйрәнәбез. Казан милли мәдәни үзәгендә мәңгелеккә юл күргәзмәсе эшли. Бүгенге күргәзмәне карап инде һәрбер сүрәтләрдә искитмәр, менә бер ничә секунд карау белән шушы гасырга кирип китәсең. Шушы көннәрдә Мәскәүдәге татар мәдәни үзәгендә Рамазан айына багышланган Татарстан Республикасы кичәсе узды. Әлеге кичә Татарстан Республикасының Россия Федерациясендәге вәкаләтле вәкиллеге һәм Татарстан мәдәният министрлыгы белән берлектә оештырылды. Кичәгә килгән кунаклар өчен күңел ачу программасыннан тыш ифтар мәҗлесе дә әзерләнгән иде. Аллаһумма раббана я раббана тәкъаббал минна иннака антас самиул алим. Кишәгә килгән кунакларны Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, Татарстан Республикасының Россия Федерациясендәге вәкаләтле вәкиле Раул Әхмәтшин, Россия мөселманнары диния нәзарәте һәм Россия мөфтиләр шурасы рәисе урынбасары Рушан хәзрәт Абясов, Россия Федерациясы президентының дини оешмалар белән элемтә департаменты башлыгы Евгений Ерёмин һәм башкалар сәламләде. Хөрмәтле дин кардәшләрем, кадерле ватандашларым, хөрмәтле мусульманнар, сезләрне чын күңелдән һәм Аллаһ Таалага якын булган ин изге ислам сәлем белән сәламлим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракату. Рушан хәзрәт Аббасов Россия мөфтиләр шурасы рәисе Рауил Гайнетдин исеменнән кичәгә килүчеләрне тәбрикләп, мондай очрашуларның җәмгыятебезнең рухи әхлакый үсешендә никадәр мөһим булуы хакында әйтте. Бу айларыбыз изге мөбарәкле булган Рамазан айларыбыз белән тәбриклим сезне. Аллаһ субхана ва тааля сезләргә,
балаларызга, туганнарызга, гайлеризге саулык, сәламәтлек, тынычлык, иминлек, бәхет бирсин. Рауль Ахметшин 15 июньдә булачак Ураза бәйрәме уңайыннан Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнехановның котлавын җиткерде. Шулай ук Казанда узган 4-нче ифтар мәҗлесе хакында да сөйләде. Гомумән, ифтар мәҗлесләре барлык төбәкләрдә дә уза. Һәм Рамазан аенда Мәскәүдә әлегедәй кичәләр оештыру шулай ук матур бер гадәткә әйләнде, диде ул. Я желаю вам всем добра, счастья, благополучия, покоя вашим семьям, вашим детям. И дай Бог, наша община, вот наше землячество процветает. И мы, как сотрудник полпресса, всегда будем рядом с вами. И хорошие дни, и плохие дни, и всегда готовы оказать любую помощь, спасительную помощь всем нашим землякам. Бәйрәм белән сезне. Мондый чаралар мөселманнарны гына түгел, ә башка дин тотучыларны да җәлеп итә. Моның дәлиле буларак, Казанда республика ифтары һәм Мәскәүдә узган Татарстан Республикасы кичәсе. Шунысы сөендерә, илебездә яшәгән бар халыклар, төрле дин вәкилләре бер-берсен хөрмәт итеп яши. В этот священный месяц по всей стране, в разных уголках, соответственно, по местному времени проходят вот такие ифтары. Это говорит о том, что ислам – неотъемлемая часть духовной жизни России. Мусульмане находятся практически в каждой точке Российской Федерации и вносят свой значительный вклад в развитие нашей страны, нашего многонационального народа. Бу кичәдә 200-дән артык кеше катнашты. Алар арасында сәясәтчеләр һәм дин әһелләре, мәдәният һәм сәнгать әһелләре, табиблар һәм галимнәр, хәрбиләр һәм эшмәкәрләр, яшьләр бар иде. Рауль Ахмәтшин кичәдә Муса Җәлилнең тууына 110 ел тулу уңайыннан вәкиллек заказы буенча эшләнгән медальләр дә тапшырды. Инсаф Абдулла, Динә Әләүетдинова, Татарлар, Мәскәү. Ә хәзер сезгә Уфадагы хезмәттәшләребез җибәргән язманы тәкъдим итәрбез. Алар қаланың 74-нче санлы балалар бакчасында булып кайтканнар. Монда һәр милләтнең йолаларын өйрәнеп үсә кичкенәләр. Малай һәм кызларга туган телебезне, милли уеннарыбызны тәҗрибәле тәрбиячеләр өйрәтә. Катнаш төркемнәрдәге башка милләт балалары да татар җир һәм биюләрен өйрәнәләр дип җиткерә хәбәрчеләребез. Уфаның 74-нче санлы балалар бакчасы иң үрнәклеләрдән бирдә татар балаларына туган телебезне, милли уеннарыбызны, җыр биюләребезне өйрәтүгә зур игътибар бирелә. Халкыбызның элек-электән килгән матур бәйрәмнәрен дә белеп үсүннәр өчен бар тырышлыгын сала тәрбиячеләр. Карга бутқасы бәйрәме дә кичкенәләр өчен иң күңеллесе. Исәнмесез балалар! Исәнмесез кунаклар! Һәр елны шундый зур-зур чараларны үткәрәбез. Балалар белән карга буткалары ашыйбыз, бийибез, рәхәтләнеп йөрибез. Балалар гына түгел, тәрбиячеләр дә бу чараларда зур катнашу белән йөриләр. Тәрбиячеләр карга буткасы бәйрәменә җентекле әзерләнгән. Малай һәм кызлар тырышып шигырьләр ятлый. Ә ата-аналар аларга милли киемнәр тегүне үз өстенә ала. Шүкәр килеп тұрып килер, шүкәр тұтай килер. Менгә бу конган тұтай, бу дөньяда бүйек килер. Яз кызы балалар белән түгәрәк әйләнеп, милли уеннар белән мәш килгән арада, Нәүрүз түти ушак яга. Кыз һәм малайлар йөгерешеп ярма, май, тоз, шикәр җыеп китерүгә, табышмаклар тизәйткечләр бәйгесе кыза. Без үзебезнең татар төркемендә балаларны йолалар белән, татар халкының гореф-гадәтләре белән таныштырабыз. Алар белән шигырьләр, җырлар өйрәнәбез. Балаларга бик тә ошый. Бу чараларны без күп үткәрергә тырышабыз. Балаларга бик тә кызыклы, яратып шигырьләр ятлыйлар. Ниһаять, каргалар да очып килеп җитә һәм беренче булып буткадан авыз итә. Йола буенча җирне күкне дә сыйлый алар. Ә озактан барысы бергәләп тәмле бутканы сыпыртып куя. Чакырылган кунаклар арасында Ак Калпак татар хатын-кызлары оешмасы вәкилләре дә бар. Оешма җитәкчесе Рәмил Яктәмова балаларга бәйрәмнең тарихын сөйли. Кичкенә чактагы хатирәләр белән уртаклаша. Ул арада яңгыр да тамчылый башлый. Карга буткасы балаларның күңелендә сакланып калачаклар. Алар буыннан буынга
бу традицияны әйтешәкләр, аларның әтиәниләре бүген бик менә әзерләтеп җибәргәннәр. Балалар бик матур шигырьләр укыдылар, җырлар җырладылар, биюләр биеделәр, костюмнары аларның шул кадәр матур итеп зәвыклы тегелгән. Ел сайын үткәрелүче бу чараны балалар бакчасында гына түгел, ә шәһәр күләмендә дә үткәрү кирәклеген әйтә тәрбиячеләр. Ә андый теләк бар икән, димәк тормышка да ашыра әле. Фәнис Вятхи, Татарлар, Уфа. Халкыбызның гаҗәеп бай тарихы белән картиналар аша танышырга була. Казан милли мәдәни үзәгендә мәңгелеккә юл дип исемләнгән бик кызыклы күргәзмә ачылды. Бу танылган тарихчы рәссамнарыбызның уртак иҗат җимеше. Рифкат Вахитов, Фәрит Вәлиуллин, Рауил Захидуллин, Рөстәм Хуҗин, Булат Гилфанов һәм башкалар аларны тарихка, туган илгә мәхәббәт берләштергән. Ләйсән Вафина дәвам итәр. Күргәзмәнең максаты төсләр байлыгы һәм эчтәлек белән тамашачыга татар мәдәниятының тирәнлеге һәм тарихының фаҗигасы турында җиткерү. Белгечләр фикеренчә, рәссамнар арасында тарих белән кызыксынучылар саны арта. Бу бик әһәмиятле. Әлбәттә, арта. Ул бик күңелле күренеш, бигрәк инде яшьтән рәссамнардан табигый булса, бик миңа синдерә торган күренеш яшьләр тартылды. Булат Гилбанов күк менә шундый рәссамнар килгәне ул бик синдерә инде. Һәм бик уңышлы шигырьләр. Рөстәм Хуҗин һәм Булат Гилбанов шундый яш рәссамнардан. Алар классик сәнгатькә яңа сулыш ирдерүчеләр. Рөстәм Хуҗин күләмле, тирән эчтәлекле хезмәтләре белән шаккаттыра. Үз картиналарына милли төсмердәге кысалар уйлап табуы да игътибарны җәлеп итте. Булат Гилбановның хезмәтләреннән исә җылылык, изгелек, сафлык беркелә. Картиналарыннан аерыласы килми. Тарих турында чын мәгънәсендә симфония. Монда бүтән күргәзмә бер титуры белән ниндидер теге салмак кына ниләрдә агымнардә башланып, ниндидер үзенең апогеена җитә. Ул апогеенда теге ырышлар, бәрелешләр һәм аларның булмаслыгын киләчәктә кирәк түгеллеген инкар иткән шундый позитив әйберләр белән тәмамланы күргәзмә. Жерши Гүлзада Сафиуллинаның портреты да күргәзмәнең бер бизәге. Ә узган ел Фәрит Вәлиуллинның остаханәсендә булганда бу картина әле әзерләнә генә иде. Мин аны күргәндә, аның сразу теге символичный образ, монументальный образ, аның жерши ул менә теге бесконечности инде, менә ул бит не только менә современный инде, менә ул нишенче гасырда булган шундый музыкантлар, мине аның образ булды, монументальный образ. Әлбәттә, мондый күләмле җитди хезмәтләр ясау зур әзерлек сырый. Шу Алтын Алда турында берничә китап укыдым, күптән түгел генә. Да, өйрәнергә, казып карарга, шул тегәлек тарихчылар белән аралашырга. Шулай. Инде ул ничек үзеннән килә, менә шундый теманы эшләргә эшләсе килә. Аласында эшлисен үзе бара ул теге. Кай вакыт ул җиңел бара, кай вакыт аздырак инде теге ничектер бик булып чыкмый да шундый да вакыттан була. Гәзә бик матур, бик зур булды бу. Мин бик сөенечле әле монда яш рәсемнәр, тарих буенча картиналар ясый башладылар. Күп ясыйлар, белеп, әйберне белеп, тарихны белеп, мастерство бар, и бик матур булып чыга картиналар. Дөрестәндә, чын сәнгатьнең чикләре юк. Биредә төрле техникада ясалган картиналар җыелган. Һәр хезмәтнең әйтер сүзе, үз энергетикасы бар. Аларны кызгы яисә китап белән чагыштырырга булыр иде. Тамашачы һәр картинаны үзенчә укый. Күңелендә булган хисләрнең чагылышын таба ала.
күргәзмәләрдә бик еш йөрергә туры килми, һәм инде бик аңлата бетмәскә мөмкин, әммә ләкин бүгенге күргәзмәне карап, инде һәрбер сүрәтләрдә искитмәләр, менә берничә секунд карау белән шушы гасырга кирип китәсең, менә шушы элеккегә безнең борынгы тарихыбызга кайта күңел. Менә рәссамнарга зур рәхмәт әйтәсе килә, шуннан да алар күңелләрен биреп шунда картиналарын, сүрәтләрен язганнар. Һәм инде энергия килеп тора машиналар. Еш үзенчәлекләре, темпераментлары һәм рәсем ясау стиле буенча бөтенләй бер-берсенә охшаш булмаган рәссамнар. Әмма аларны берләштерүче бик мөһим бер нәрсә бар. Ул үз халкыңның тарихына булган мәхәббәт. Күргәзмә август аена кадәр эшли. Димәк, чемпионат кунаклары да аның белән таныша ала дигән сүз. Ләйсән Вафина, Татарлар, Казан. Милләттә шул бер кәүсәнең бер үк төбе, бер тәүлекнең бер үк төне, бер үк көне. Тоткан уразаларыгыз, кылган изге гамәлләрегез кабул булса иде. Сау булыгыз.